Мәрәс авылы безнең иҗади төркемде Ермоң икмәк-тоз менән каршы алды. Ихлас баймаклылар сәнгать өлгеләрен кадерләп һаклап, төрле республика Рәсәй конкурсында алдынгылыкты бирмәүләре менән дан тота. Сәнгать турында сак кына һуңгарак, әлегә спортка тукталайык. Был өлкәләрдә яхшы һөҗүмтә күрһәтә баймактар. Мәрәс авылы янында гына бер төркем һабайлыларның мәш килгәне безнең игътибарда ялып итте. Бакһаң, Ылак уены буенча район йылма командаһы Кыргызстанга чемпионат кадерләнә икән. Команданың ике уенчысы атайлы уллы тап Мәрәс авылныкылар булып сыкты. 3 ел дәвамында безнең команда барлыкка келде инде Кыргызстанга барган. Икенче бүтә күчмә халыклар уеннарына катнашып кайтып китте. Онда 4 урын алдык. Шул еллардан берле менә безнең командалар Хабан туйдарда уйнап килеп үзебезнең команда менән былтыргы елда Өфек канатына барып канатлат фестивалендә без сырлап кайттык. Шул эсештә Хабантуйга килеп шул һавай мендем. Был уенда 2 ел элек уйный баштаным инде. Өйрәнү кыен булманы. Ул бала сактан йөргәс шул рәхәт булды инде. Агай, бұл бик хәвефле уен бит инде. Спорт куркмайгызмы? Улыгыз өчен, үдегез өчен. Уенның бөтәһенә хәвефле уен юкмы, дөресен әйткәндә. Ул хәвефле уеннар бит әле. Хоккейда шулай травмалар була. Футболда, футболда уламайта, нәмәти. Илакта еңелрәк, футболда травмалы кыенрак, нәмә еңелрәк диде. Мәрәс авылында 200 хатала 733 кеше яшәй. Авыл менән таныштыру барышында матур авыл конкурсында еңеп сыгыр өчен бар шарттар да, мөмкинлектәр дә, халыкның теләге лә зур дип ышаныс белдерде авыл хакимияте башлыгы. Мәрәс авылында уңган, эшһөяр, рухлы халык яшәй. Халыктың төп шөгыле малсылык. Күп кенә безнең хатын-кызларыбыз үзебезнең әсеткенән бешерелгән икмәкләрен, һөт ризыктарын район үдәге баймакка алып барып сауда итәләр. Безнең хакимияттә депутаттар, авыл старостасы, ветерандар, хатын-кызлар, агыйнәйләр, атайсал советтары эшләп килә. Сәламәт тәндә сәламәт рух дип борынгылар белмәй әйтмәгән. Бөек ватан һугышы ветераны Хажгали Рысмөхәмәтовка кунакка инеп сыкканда, ул атай велосипедта шөгыльләнә ине. Тукканда узган Хажгали Хаҗи улын ике кыда дәртләндереп, һәр сак ярдәм итеп кенә тора. Һүз артыннан һүз сыгып, һугыш афәтләре, был гәрәсәтле елларның яралары ла хәтеренә төште ул атайның. Бирагыла немецләрдән 1000 ярым алдатын пеленгә алды. Бирагыла карасыланы. Күркәм гаиләләре менән горурлана Мәрәс авылы халкы. Әсмәндияровтар гаиләһе менән танышу да сәфәребезгә бәрәкәт өстәгәндәй булды. Өлгеле йорттар алдында хуҗабикә тарафыннан оештырылган күргәзмә, балалары, ян-янсәрдәр әзерләгән шәҗәрәгә лә күз һалу бәхете тейде. Был кул эшләре мәктәптә эшләгән вакытта ул тиклем эшләп булмай бит инде. Моны пенсияга сыккас, вакыттар күбәйгәс, моны ошо кул эшләренә тотынып киттек. Бигрәк тә кул эшләре менә минем әсәем үзе осталарның остаһы булды. Менә минем башымда киеп торган кашмау, шулай ук менә минем был селтәр дә әсәемдән калган комартка аманат булып тора. Башлангыч мәктәп, балалар баксаһы булуы яшь гаиләләргә авылда төпләнергә этәргез көч бирә. Авыл халкы тырышлыгы менән урам буенда балалар майдансыгы эшләнгән. Купшы карагастар менән күмелгән Еңү паркы айрым тарих аклай. Билдәһез халда һәйкәл янына килеп, олуһы ла, кесеһе лә тарихка күз ташлап, һагышлы уйларга бирелә. Еңү паркы спорт яратучыларда үзендә ихлас кабул итә. Балалар футбол уйный, кемеһе саф һава һулап күңел тынычлыгы ала. Ямантаев крестьян фермер хуҗалыгы авылда алдынгылар рәтендә. Эшкуарлык йөген бында бар гаилә агзалары тарта. Мейстә корут кайнату Ямантаевтар гаиләһе балалары өчен бернинди кыенлык тудырмай. Без крестьян фермер хуҗалыгын 2015 ел астык. Һәм дә шул аскас икесенде директоры Руслан Бакаевич грантта катнашып карагылар дип тәкъдим иткән, шунда катнашып карага булдык. Һәм дә грантты алырга язды инде. Малсылык менән шөгыльләнү мәшәкать эш, әмма килеме лә һөендерә Ямантаевтар. Мәрәс авылы мәсете борынгылардан һанала. Әлеге мәлдә 2 катлы изге йорт салынып ятуга шаһит булдык. Авылда иманлы халык яшәй, мәсет бер вакытта буш тормай, шуга күрә яңаһы сафка ингәнсә, иске бинаны емереп торуда кирәкле тапманықты Хәмзә хәзрәт. Аллаһның ярдәменнән яйлап эшләйбез. Быел яйгынны эшләндек, менә көзгенә эшләп беребез. Иншаллах, икенче ел Алла бирһә, манарахын күтәреп куярга,
һәм дә күмбәдән дә эшләп куярга безнең исәпләребез бар. Авылдың агинәйләр коры бар сараларда ла тиерлек әүдем катнашып тора. Дәрт та бар, дарман да бар, боегы бултырга вакыт кына юк дип типтереп җибәрә Шаян өләсәйдәр. Авылдың яшь депутаты Розалия Нәдербаева агинәйләр коры менән тыгыз хезмәттәшлек итә. Бергәләп килен төшерү юлаһын күрһәттеләр. Мына без килен һөйү юлаһын күрһәтергә булдык. Туйдар булып торһын, балалар булып торһын. Мәрәсем авылымдың киләсәге матур һәм якты булһын. Улар йырлай да, бейей дә, авылдың яшәешен яхшыртуда ла әүдемлек күрһәтә. Ошондай уңган халык менән танышып кайту безнең өчен үзе бер бәхет. Наил Юнысов, Эдуард Гайнанов, Руслан Гайнанов, Баймак районы.